Assalamu alaikum hürmetli televizor qarovchilar. Ko'ngillarda talyan mыңнары тапшыруы җилләре безне Саба муниципаль районы җирлегенә алып килде. Һәм безне исә Шәүкәт Биктимеров исемендәге район мәдәният йорты каршында эшләп килүче моң гармунчылар ансамбле каршы ала. Исәннәрмесез? Исәнбез! Без башлыйбыз. Саба районының талантлы шәхесләре белән сезне, хөрмәтле милләттәшләр, таныштырып узасы килә. Моң гармунчылар һәм Нур уен кораллары ансамбльләренең җитәкчесе Айнур Газинур улы Габделхаков. Яшьтән татар халык уен коралларында уйнарга хыяллана. Һәм аның шушы сабый вакытыннан килгән хыялы тормышка аша. Гомерен ул музыка белән бәйли. Югары белем алганнан соң аны Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамбленә эшкә чакыралар. Җан тартмаса кан тарта диләр. 6 ел хезмәт куйганнан соң туган ягы Саба районы мәдәният йортына музыка белгече булып эшкә кайта. Үземнең туган ягыма эшләү зур бәхет тигерәйбез. Айнур Габделхаков. Бүген Саба җирлегендә иң талантлы егетләрнең берсе белән таныштырабызны дәвам итәсебез килә. Моң гармунчылар ансамбле җитәкчесе Айнур, әйдә башлыйк әле шунда иң беренче үзеңнән. Хәзерге көндә район мәдәният йортында хезмәт итәм. Гармунчы булып эшлим, музыка белгече булып, аккомпаниатор русча әйткәндә. Инде минем менә бу гармунда уйнауларым әти-әниемнән килгәндер дип уйлыйм. Ни өчен дигәндә, әтием, әнием минем бик күп еллар менә шушы мәдәният йортында хезмәт куйдылар. Әнием Мәдинә, ул инде гомер буе режиссер булып эшләде. Әтием Газинур сәнгать җитәкчесе булып эшләде. Инде менә мин кичкенәдән шушы музыкага килүем белән таныштырып итәсем килә инде. Әти белән әни алар кичләрен репетицияларга төшәләр клубка. Мин алар белән ярып төшә идем һәм менә гармонда, баянда уйнаган кешеләргә карап сукланайым. Менә шуннан чыгып әйтәсем килә. Әнием сизеп алды ахырсын минем, менә музыка белән кызыксына, гармунчылар белән бик кызыксына дип. Һәм инде мине алар музыка сәнгать мәктәбенә укырга бирделәр. Димәк, син сәхнә артында үскән егет дип әйтергә була. Әйе, дөрес шул. Музыка сәнгать мәктәбендә 3нче класстан бирделәр бию түгәрәгенә, 4нче класстан Сәйдәш Накиповичка баян түгәрәгенә бирделәр. Легендар шәхес Сәйдәш Солтанов турында сүз бара инде бу? Сәйдәш Накиповичка инде бик рәхмәтлемен. Безнең инде белем менә шушы балалар сәнгать мәктәбеннән башланды. Һәм мин бик яратып теләп йөрдем. 9 класс бетергәннән соң инде Алабуга мәдәният училищесына укырга кердем. Ул юнәлешкә мин инде укытучым Сәйдәш Накипович тәкъдим итте. Шунда барасы, шунда укыйсы дип. Һәм инде мин бер дә укымыйм. Анда барып эләккәнемә белем алдык, Аллага шөкер. Мин инде оркестр бүлегендә укыдым. Минем остазым дип әйтсәк инде, минем укытучым Асхамов Альберт Сайфиевич. Әле ул минем баян укытучысы гына түгел, ул мине спорттан да куа иде. Мин шаңгы түгәрәкләрен бик ярата идем. Шуның өчен инде иртәләрен без менеп баянда уйныйк. Аннан соң укудан соң инде ялларда шаңгыда йөрдем. Игътибар иттем, бик күп музыка уен кораллары. Син буларның барысында үзең уйныйсың. Үзем уйныйм, әйе. Талянда уйныйсыңмы? Талянда да уйныйбыз. Уйнап күрсәтәсеңме безгә? Уйныйбыз, әлбәттә, бик теләп.
Talyan'da sanat мәктәбенә кире әйләнеп кайтам инде. Sanat мәктәбендә безне иң беренче өйрәткән укытучыбыз Ильяс Исламович. Анда безнең Talyanчылар ансамбле бар иде. Шунда инде Talyan'да менә төрле көйләр уйнап, кунакларны каршыла торган иек инде. Шушы балалар sanat мәктәбендә алган белемем белән Алабуга көллиятендә менә шушы оркестр бүлегенең рәттән безнең бара торган инде аны җитәклие Илдус Илсурулы Салахов фольклорный ансамбль дип әйтимме соң инде кичкенә генә шундый менә ансамбль. Ул ансамбль белән инде без Казаннарда, Уйназ гармоннарда катнаша торган иек инде. Казанның 1000 еллыгында катнашырга насыйп булды. 1000 еллыгында катнаштык. Алабуганың төрле зур чараларында уйный торган иек инде. Мин инде Илдус Илсуровичка бик рәхмәтлемен. Менә шул Talyanны шуннан дәвам итеп, хәзерге көнгә хәтлек уйныйбыз. Аллага шөкер. Алабуга көллиятен тәмамлаганнан соң, Илдус Илсурович инде миңа Айнур, сиңа менә шушындый ансамбльгә барырга кирәк. Ул вакытта аның кызы да шунда эшли, Лилия Салахова. Һәм инде алар миңа тәкъдим иттеләр дә, менә шунда барып кара әле, Айдар абый белән сөйләшеп кара дип. Мин аның сүзен тыңлап, Айдар Файзарахманов җитәкчелегендәге Татарстан Республикасының фольклор музыкасы дәүләт ансамбленә барып, үземнең булган сәләтләремне, булган нәрсәдә мин булдыра алдым, Talyan, гармон, бию, җыр, бөтенесен күрсәттем. Айдар абый бик ошатты. Ул мине бер сүзсез алам диде. Айнур, югары белем кирәк була. Менә син шушында хәзер бар, укырга кер һәм безгә эшкә без сине көтеп калабыз диделәр. Казан дәүләт педагогика институтының музыка факультетына укырга кирдем. Һәм шул ук рәттән инде ансамбльдә эшли башладым. 2007 елдан бу. Ничә ел ансамбльдә эшләргә насыйп булды? Ансамбльдә мин эшләдем 6 ел. Без инде төрле чит илләрдә бик күп концертлар куеп бирдек. Аллага шөкер, мин ул яктан Айдар абыйга бик рәхмәтлемен. Ансамбль инде минем өчен тагын да менә югары дәрәҗәләргә, үрләргә күтәрелергә юнәлеш бирде. Без инде ансамбльдә бер чорда Рәсим Фасыйховлар белән, Раис Фасыйховның эстрада артисты хәзерге көндә Раис Фасыйховның бер туган әнисе белән эшләдек. Шулай ук эстрада артистыбыз, йолдызыбыз дип әйтик инде хәзерге көндә Илнат Фархуллин. Без бер чорда эшләдек. Бик күңелле эшләдек. Үзенә күрә бер матур гаилә дип әйтик инде. Менә чып-чынлап туганлашып беткән идек без. Мин менә хәзер генә аңладым, ни өчен синең кабинетта монда халык музыка уен кораллары шушы чырлардагы Айдар абыйлар ансамблендә эшләгәндәге чырлардагы күңелеңдә калган димәк. Әйе, Син бу уен коралларын әлеге ансамбльгә дә әкреләп үзең мәдәният йортына кире кайтартасың. Мин инде ансамбльдә 6 ел эшләгәннән соң үзебезнең район башлыгы Рәис Нургали улы Миннехановның тәкъдиме буенча Саба районына кайтырга булдым. Ул инде әйтте, безнең Саба егетләре үзебезнең Саба районында эшләргә тиеш диде. Мин бу тәкъдим белән бер еллап уйладым, яшерен батырын түгел. Айдар абыйның инде җибәрәсе килмәгән иде. Үземнең районымны менә чып-чынлап яраттым. Үзебезнең районыбыз бик якын һәм шушында кайтып хезмәт куясым килде. Кайтуга инде менә таләпләр җитәкчеләрдән без менә шушындый думбралар кайтартырдык, давыллар, дәфләр, Talyan гармоннар, шулай ук яңа баяннар, ул яктан инде менә район башлыгына һәм инде үзебезнең җитәкчебезгә бик рәхмәтлемен. Aldım koluna dumbara gittim urramın buyuna. Aldım koluna dumbara gittim urramın buyuna. Şu şavalının bir güzeline gireminem uyuma. Şu şavalının bir güzeline gireminem uyuma. Ay hay hay, hey hey hey. Ay hay hay, hey hey hey. Халык музыка уен кораллары дидең дәгән җитәкчеләр алды дидең. Уйнаучылар бармы?
Уйнаучылар бар, Өйрәнәбез инде менә. Өлкән бу яшьләр киләме? Монда яшьләр дә, өлкәннәр дә бөтенебез бергә хезмәт куябыз. Аллага шөкер, төрле инструментларда Уен кораллары арасында иң яратып уйный торганы кайсы? Иң яратып уйный торганы ул минем гармун. Әле гармунда син татар көйләренә түгел, төрле тизмәләр дә уйныйсың бит. Уйныйбыз. Безгә уйнап Рус күрсәтергә. халык көйләрендә, Мордва көйләрендә, Мары көйләрендә булдырылганнары уйныйбыз барсында. Рәхим итеп тыңлыйбыз. Biraz Rusça başlasa da baribir tatarchaga ko'chdi. Min güzelim Aynur uyda da, ishda da, qayda gana bo'lsa gil garmon bayan bilan deb, uyda da bayan bilan gil shug'ullanib o'tirasan. Yo'q, menә minнән soruylar, uyda da gil уйныйсыңдыр инде дип. Yo'q, мин uyda уйныйм дип әйтә алмыйм. Чөнки минем хатыным укытучы, аларның бит инде ишләре күп, алар инде Тынычлык ярата. Тынычлык ярата, аларга тынычлык кирәк дәресләргә әзерләнер өчен. Мин инде шул сәбәпле өйдә уйнаганым юк. Безнең эш урыныбыз бар аның өчен, без киләбез, репертуарларны барлыйбыз, яңартабыз, шушында заниматься итәбез. Шушы барланган, яңартылган репертуарлар белән зур сәхнәләрдә үзең дә чыгыш ясарга насыйп булсын, ансамбльдә гөрләп торсын, яшьләр тартылып торсын, өлкәннәр исән сау булсыннар, күкләребез тыныч булып, Алла бирса, шушы гармон, баян, тальян моңнары кулларыгыздан өзелмәсен диясе килә. Амин, шулай булсын. Бик зур рәхмәт сезгә дә, эшләрегездә зурдан зур уңышлар. Тапшыруыгызны бик яратып карыйбыз. Менә бу тапшыруны бик кирәк дип саныйм. Менә бу Татарстан буенча әйткәндә, бик күп сәләтләр, бик күп талантлар шушы телевизордан тапшырудан күрәбез. Әле былай гына күреп тә бетереп булмаса, белеп тә бетереп булмаса, шуның өчен мин сезгә бик зур рәхмәтлемен. Шушы менә тапшыруны оештырган кешеләргә, төшерүчеләргә һәм инде алып баручы Илмир сиңа бик рәхмәтлемен. Зур рәхмәт, Айнур. Бу урында рөхсәт итсәң, ансамбльдәге геройлар белән танышып алыйк. Барлык гармунчыларга да бик рәхмәтлемен. Һәр кеше үзенә күрә бик моңлы, менә шуннан чыккан. Һәр кеше үзенә күрә яхшы уйный, матур уйный. Аларга рәхмәттән башка бер сүзем дә юк. Телевизор караучылар белән без моңа бергәләп инанабыз. Бездән аерылмагыз. Чираттагы геройларыбызга килгәндә, алар Саба районының моң гармончылар ансамбле солистлары. Һәрберсе үз эшләренең осталары. Алмаз Зиннур улы Газизов гармунда, баянда уйнарга теләге, әтисенең гармунда өздереп уйнавын күргәч башлана. Шул һөнәрне профессиональ дәрәҗәдә үстерә ул. Аннан эшкә Саба балалар сәнгать мәктәбенә кайта. 2017 елда сәнгать мәктәбе җитәкчесе итеп билгеләр. Бүгенге көндә дә балаларга баян дәресләрен укыта, тальянчылар ансамблен җитәкли. Ә менә Әтиле уллы Харрасовлар икесе дә Саба районы балалар сәнгать мәктәбенең Шәмәрдән филиалында хезмәт итәләр. Рушад Салих улы Мөслим районы Иске Карамалы авылында туса да, язмыш җилләре аны Саба районына илтә. Ул балаларга баян дәресләре укыта һәм шулай ук берничә ансамбльләр җитәкли. Аның улы Мурат Харрасов әтисе алып барган баян дәресләренә 5 ел йөреп белем ала, бабасының һәм әтисенең дәвамчысы ул. Балалар сәнгать мәктәбендә Курайчылар ансамблен җитәкли.
Әйткәнемчә, Саба районы җирлегендә бик талантлы шәхесләр яшиләр. Бик талантлы музыкантлар, көчле музыкантлар бу әйбер турында әйтеп үтәргә кирәк. Ә инде моң гармунчылар ансамбле составында баянчылар, мәдәният йортында эшләүчеләрдән тыш музыка сәнгать мәктәбендә эшләүче егетләр бар. Шуларның үзләре белән таныштырыйк әле. Саба районында тудым, үстем. Шушында Сабалар сәнгать мәктәбендә үзем укыдым. Тәмамлагач Казанда педагогика университетын тәмамлап, шушында эшкә кайттым Сабалар сәнгать мәктәбенә. 2009 елдан бирле шушында хезмәт куям. Балаларга килгәндә, бүгенге көндә балалар гармунга гомумән ихтыяҗ бармы, әтәйнәр менә китерәме балаларын? Соңгы елларда бик ихтыяҗ артты. Балаларыбыз бик күп, Аллага шөкер, барлыгы 665 укучы белем ала безнең Балалар сәнгать мәктәбендә. Килүчеләр саны елдан ел арта. Үзегез җитәкче була торып, бит әле ансамбльдә бар буга ялгышмасам. Үзебезнең Сабалар сәнгать мәктәбендә эшләп килүче тальянчылар ансамблебез бар. Тальянчылар ансамблебез актив эшли. Елдан ел балалар саны арта, алышынып тора. Яңа репертуарлар, Яңа үрләр яңа үрләр. алга таба атларга насыйп булсын. Инде киләчәккә без дә өметләнеп, сезнең ул тальянчы гармунчылар ансамбле белән дә телевизор караучыларны таныштырырбыз дип өметләнәбез. Ансамбльгә килгәндә гаилә ансамбльләре дә бар бит әле. Аның турында сөйләшеп үтәргә кирәк. Әтиле уллы Рушат әфәнде һәм Мурат әфәнде. Гаиләдә Мурат син үзең генәме? Үзем генә. Ничек, әти гармунчы булганга күрә гармун аларак булдыңмы, әллә әти гармунда уйна дигәнгә уйнарга булдыңмы? Әти уйнаганга кызыгып киттем дә бәләкәй чактан. Уйный башладым. Гаилә ансамбле дигәч, гаиләдә тагын уйнаучылар бармы? Тормыш иптәшем дә шушы сәнгать мәктәбендә укыта, вокалдан, фортепианодан. Лилия турында сүз бар. Лилия. Аңлашылды. Лилия. Ә сез белән сез бер шөүләп, шулай бергәләп чыккансызмы сәхнәләргә? Булгалый. Сез икегез дә музыка сәнгать мәктәбендә шулай ук эшлисез. Сезнең дә ансамбльләр бар. Ая. Безнең ансамбльләр бар. Әтинең ансамбль гармонистов, гармунчылар, Ансамбле. ансамбле минем курайчылар. Димәк, сезнең музыка сәнгать мәктәбендә милли халык уен коралларына игътибар зур. Димәк, гармунчылар ансамбле, тальянчылар, курайчылар булай булгач без сезгә килергә тиеш. Һәм сез әле өстәвенә Шәмәрдәндә. Бу филиал буларак бара бит. Филиал була. Аңлашылды. Горурланасыздыр инде мондай талантлы егетләр булган. Әлбәттә, Ә мин беләм бит, сез халык көйләрен генә, авторский көйләрен генә түгел, башка милләтләрнекен дә башкарасыз дип. Безгә дә уйнап күрсәтәсезме? Күрсәтәбез. Гармунчылар ансамбленә ничек килеп эләктегез? Айнур чакырды, шуңа килдек. Син әти чакырганга. Мен әтигә караңгы. Район мәдәният йортында эшләп килүче бу баянчылар, гармончылар ансамбленә бөтен район җирлегендә булган гармончылар, баянчылар катнаша. Барыбыз да актив, теләп йөрибез. Гармончылар, уйнагыз гармоннар фестивалендә дә катнашабыз. Шулай ук башка төрле фестивальләрдә, конкурсларда актив катнашырга тырышабыз. Безне инде район мәдәният йортында эшләүче Айнур Газинурович чакырса, без бик шат бу ансамбльдә уйнавыбызга. Димәк, әле үзегезнең теләк белән генә түгел, чакырган җиргә дә гел йөрергә тырышасыз. Бик теләп йөрибез.
Ишатыгыз шулай кайнап торсын, балалар, әтиәниләр алып килеп торсын гармоннарда, тальяннарда уйнаулар, аларны өйрәтүчеләр, әле шушы матур юлыгызны туктатмагыз гына дип әйтәсе килә. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Рахмат. Киләсе тапшыруларда да без Саба районы буйлап сәяхәтебезне дәвам итәрбез. Бездән аерылмагыз. Сезнең арада да халык уен коралларында уйнаучы шәхесләребез, талант ияләребез бихисаптыр. Сезне дә күңелләрдә тальян моңнары тапшыруында көтеп калабыз. Шалтыратыгыз, языгыз. Бәлкем киләсе чыгарылышларның герое нәкъ менә сез булырсыз.